Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе сезне җиһанга аяк баскан яңа 2019 ел белән тәбрик итә. Яңа елда йортларыгызга иминлек, күңел тынычлыгы, бәхетле һәм мул тормыш тели. Һәм атна информацион программасын карарга чакырам. Студияда Гөлназ Гатауллина эшләйм. Бүгенге чыгарылышта 2018 елның азагы Кырсабаш һәм Тенеки авылларында яшәүчеләр өчен күңелле вакыйгаларга бай булды. Китап һәм белем илем. Саба үзәк китапханәсе үзенең 100 еллык юбилеен билгеләде. Яңа 2019 елның беренче көннәре байлар сабасында яшәүче Корбановлар гаиләсенә кыз бала бүләк итте. Хәзер әйдәгез әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак танышыйк. 2018 елның соңгы көннәре Кырсабаш һәм Тенеки авылы халкы өчен аеруча истәлекле, сөенечле вакыйгаларга бай булды. Кырсабаш авылында күп функцияле үзәк ачылса, Тенеки авылында мәдәният йорты сафка басты. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Кырсабаш авылы район үзәгеннән якынча 20 чакрым ераклыкта урнашкан, якында гына тимер юлда бар. Иртәнге якта авыл халкы күптән көткән тантанага ашыга, килүчеләрне кайнар чәй, тәмле коймак белән каршы алалар. Менә Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Соңгы 7 ел эчендә без бүген 3нче мәдәният йортын ачабыз дип әйтәм. Халыкка килгәндә инде җирлегебездә безнең бүген 773 кеше яшәп ятабыз. Шушы Кырсабаш авылына килгәндә 390 кеше. Быел 6 балабыз туды. Үлүчеләребез кызганча каршы күбрәк. Алга таба да күбрәк бала тусын иде дигән теләктә калам. Һәм бу клублар инде безгә бик кирәк. 100 урынга исәпләнгән клуб. Алла бирсә шушы клубларда зурлап бәйрәмнәр үткәреп, бергә халыкны җыеп, аралашып, эшләргә, яшәргә ясын дигән теләктә калам. Яңа күп функцияле үзәктә авыл советы бинасы, китапхана һәм 100 урынга исәпләнгән мәдәният йорты эшләячәк. Төзелеш эшләрен Акташ җәмгыяте башкарган. Тантанада Сава муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин, урындагы җитәкчеләр, авыл халкы катнашты. Беренчедән әйтәсем килә, бу яңа ел алдыннан авыл халкына бик зур бүләк булды. Һәм әйтәсем килә, сәнгать ул, мәдәният ул, минем уйламыйча ул кешегә тәрбия бирергә тиеш, файда бирергә тиеш. Булмаса ул театр өлкәсе, булмаса җыр өлкәсе, булмаса шигърият. Ул халыкны һәм яшь буынга тәрбия бирергә тиеш, һәм тәрбия биреп үстерергә тиеш. Кызыл тасмалар киселгәннән соң кунаклар бина эшенә үтте. Сәхнәгә күтәрелеп авыл халкын яңа бинаның ачылышы белән кутладылар. Сезне мәдәният министрлыгы исеменнән бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Кыска гына әйтәсем килә, минем бер теләгем бар. Менә бу мәдәният йорты ул Кырсабаш авылында шын мәдәният учагы, мәдәният үзәге булсын дип ышанып калам. Мәдәният йорты җитәкчесе вазифасын Ринат Гыйльманов башкарачак. Ул министр урынбасары кулыннан сертификат кабул итеп алды. Мин бәхетле, бу бәхет белән сезнең белән бүлешәм, алга таба да берләшеп, матур итеп яшик. Һәм үзебезнең көчебезне куярбыз. Халыкның тормышында мәдәниятның ролен тагын да ныгытырга, тагын да үстерергә. Рәхмәт әйтеп китәм. Республика җитәкчеләренә, үзебезнең җитәкчеләргә исемләп атап тормыйм. Алар барысын да беләбез. Барысына да рәхмәт халык исеменнән сезгә. Тенеки авылындагы мәдәният йорты көннең икенче артысында ачылды. Бирегә шулай ук авыл халкы, кайткан кунаклар җыелган иде. Яңа бина искиткеч матур, биек урында, якында гына иман йорты. Элекеге клуб 70нче елларда салынган булган. Яңасын дәүләт программасы нигезендә шәхси эшмәкәр Таипов оешмасы төзегән. Безнең Юлбат авыл җирлегенә 4 авыл керә. Юлбат, Тенеки, Юсуфалан, Калатау авыллары. Хәзерге моментта Тенеки авылында яңа клуб ачылышында катнашабыз. Бу авылда 54 хуҗалыкта 165 кеше яши. Халык тырыш, уңган. Яңа мәдәният йорты 50 урынга исәпләнгән. Авыл халкы аның турында озак хыялланган. Чөнки бу авылда чын мәгънәсендә иҗатка гашыйк, актив халык гомер кичерә. Зөбәрҗәт фольклор ансамбле җирлекнең йөзек кашы. Мәдәният йорты белән Саба аграр көллиятын тамамлаган Сиринә Валиева җитәкчелек итәчәк. Күңелле чаралар уздырылыр дип өмет итәбез ди Рузия Гомәрова. Шушы авылга килен булып 1984 елда төштем. Инде шул еллардан бирле авыл тормышы белән бергә яшим.
бергә шатлыкларны уртаклашам, куанычларны бүлешәм. Менә бүген безнең авылыбызда искиткеч куанычлы тантана халкыбызның, авыл халкыбызның бик көтеп алган теләге тормышка аша, Алла бирсә. Мәдәният йорты ачыла. Без моның белән бик шатланабыз, моңа бик горурланабыз. Менә шу мәдәният йортының гомере озын булсын, анда мавыктыргыч чаралар гел булып торсын, авылыбыз бердәм, тату. Без инде җитәкчеләребезгә дә ихлас рәхмәтле, барыбызга да сау сәламәт яшәргә һәм шушы мәдәният учагында гөрләп, яшнәп яшәргә ясын дигән теләктә калабыз. Тамашачы яңа сәхнәдән тәүге бәйрәм чарасын күзәтә, аны алкышларга күмә. Җитәкчеләр исә үз чиратында чыгыш ясап, авыл халкын шушы истәлекле вакыйга белән котлады. Бергә булганда бөтен хыялларыбыз тормышка аша. Һәм мин әйтәсем килә, иң зур рәхмәт президентыбызга, дәүләт советы, әвет министров. Иң олысы ул зур хезмәтләрен куя торган безнең олы предприятиеләребез, аларның зур табышлары булган аркасында республикабызда менә шушындай бәләкәй генә авылларда да көндә нидер эшләр эшләнә. Шуның берсе менә быел 2 шушындай бина тапшырылды, әле яңа гына тапшырдык безнең Кыршаваш авылында һәм инде менә шушы Төники авылында да. Булдыру бер, булга да бер хезмәт итәргә тиеш. Ул инде безнең шушындагы хезмәт куючы, шушы халык белән матур итеп эшләргә, бу бина үз вазифасын үтәргә һәм инде күңел ачырга язсын. Бу җирлектәрдә халык безнең үз эшләрендә бик яхшы итеп эшлиләр, ял итүендә шулай яхшы ял итәрләр дип шанып калам. Maaş сынатмагыз, киләчәктә дә шулай бердәм матур итеп яшәргә язсын. Мәдәният учаклары булганда татар теле, гореф-гадәтләр яшәячәк. Иң мөһиме бу йортның буш тормавы. Күңел ачу чаралары ешрак, мавыктыргыч итеп уздырылган сайын халык анда күпләп агылачак. 2019 елга аяк басарга җыенган көннәрдә Әбрар Каримуллин исемендәге Саба район үзәк китапханәсе 100 еллык юбилеен билгеләп үтте. Чара өйдәге кебек җылы, дустанә шартларда узды. Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. Юбилей ул һәрвакыт нәтиҗәләр ясау, казанышларны тану һәм киләчәккә планнар билгеләү. Саба район үзәк китапханәсенең 100 еллык юбилее исә район өчен бик зур әһәмияткә ия. Моннан 100 ел элек Татарстанда китапханәләр барлыкка килү 1917 елгы революция һәм сәяси вакыйгалар белән бәйле. Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең фәнни эшләр буенча директор урынбасары Ирек Кадыев сүз уңаеннан Саба үзәк китапханәсе республикада беренчеләрдән булып 100 яшьлек юбилеен үткәрде. Әлбәттә, менә хәзер район үзәге булып тора торган, ул заманнарда ире торак пунктлар булган, хәзер район үзәкләре булып әверелгән, менә шундый Саба кебек район үзәкләрендә 17 елгы октябрь инкыйлабыннан соң менә шу 18-19 елларда китапханәләр оешып китә. Нәкъ менә шуларның хәзер бер гасырлык юбилейлары килеп җитте дияргә була инде. Аның менә беренче 100 еллыгын үткәрүче китапханә менә шушы Саба китапханәсе. Әлбәттә, ул теге Өяз шәһәре булып торган Лаешта, Мамадышта, Чистайдан да, Алабугадан андый шәһәрләрдә аларның китапханәләренә инде хәзер 125, 130 шундый зур яшьле китапханәләр бар, әлбәттә. Әмма менә шушындай авыл торак пунктлары дип әйтәсем килә инде. Соңыннан район үзәге булып әверелеп киткән торак пунктларда нәкъ менә шушы елларда 18-19 елларда оешкан китапханәләр һәм менә беренче юбилей, зур юбилей, 100 еллык юбилей Сабада, киләсе елда инде башка берничә район үзәгендә шулай ук 100 еллык юбилейларын бәйрәм итәчәкләр китапханәләр. Безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсе белән Саба үзәк китапханәсен үзара бәйләп тора торган, якынайтып тора торган бер büyük zor şəxs var. Ул Әбрар ага Каримуллин. Чөнки ул безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә фәнни консультант булып эшләде. Ул үзе тумышы белән шушы Саба төбәгеннән, ул сезнең данлы якташыгыз һәм Сабаның үзәк китапханәсе Әбрар ага Каримуллин исемен йөртә. Без менә үзара уртак хезмәттәшлектә яшибез. Шушы китапханә нәкъ менә Әбрар аганың васыятләренә тугры булырга тырышып, аның истәлеген яд итеп һәм аның мирасын өйрәнеп, яшь буынга җиткерергә тырышып, үзара шушы китапханә без
бик күп юнәлешләрдә бик нык якынайдык һәм бик нык хезмәттәшлек итәбез. Без моңа бик шат һәм алга таба да шулай дәвам итәр дип уйлыйбыз. Соңгы елларда республика китапханәләре бик нык хөкүмәт кайгыртуын тоеп эшли. Алга таба да ярдәм булачагына ышаныч бар. Бәйрәмгә килүчеләрне Саба район мәдәният йортында бай күргәзмәләр каршылады. Төрле мастер-класслар күрсәтелде. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Билалова 100 яшьлек юбилей бик матур бәйрәм һәм безнең алга таба да зур максатларыбыз бар ди. Бездә бүген зур бәйрәм. Безнең Саба китапханәсенең оешуына 100 ел һәм бу гаҗәеп зур матур бәйрәмне без бөтен районыбыз белән каршы алдык. Бик күп матур чаралар уздырдык һәм киләчәктә дә шушы эшләрне дәвам итеп, алга таба да ул безгә канатлар куеп яңа эшләргә рухландырыр һәм без яңадан да китап укучыларыбызны тарту өчен матур чаралар оештырабыз Алла бирсә. Яңа проектлар без күңелдә туып кына килә. Без инде әдәби манзараны дәвам итү, әдәби марафонны дәвам итү турында сүз алып барабыз һәм бер яңа проект ул гаилә белән китапханәгә һәм менә шушы клубларыбызның эшчәнлеген дә яңаша җанландырып җибәрү безнең бурыч булып тора. Безнең Instagramда әгәр күреп барсагыз, яңа китапларны без кертә башладык. Һәм шушы китапларны балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә без аларны даими кертеп барабыз. Бу үзе генә дә безнең укучыларыбызны тарта. Чөнки китапханәдә кай вакыт нинди китап кайтканлыгын да белмиләр бит. Аның буенча безнең хәтта менә Instagramда безнең бер атна эчендә 800 подписчигыбыз артты. Бу инде безнең укучыларыбыз артты дигән сүз, Аллага шөкер. Һәм иң мөһим аларның сыйфаты арта. Китап укучының сыйфаты ул яратып килеп укучыларыбыз арта. Китапханәгә тартылу арта. Менә шуңа сөенәбез. Саба үзәк китапханәсе каршында төрле клуб берләшмәләре эшләп килә. Мәсәлән, Өлкәннәр, Симбикә, Оста куллар клублары, Миша дулкыннары әдәби берләшмәсе. Һәр кайсының үз юнәлеше, яратып йөрүчеләре бар. Бойлар Сабасында яшәүче Мөршидә Бакавиева әйтүенчә, китапханәгә килеп, яшәреп, яңа һөнәрләр үзләштереп яшиләр. Безнең менә Алтын куллар клуб берләшмәсе әгъзалары утырабыз. Без барыбыз да лаеклы ялда пенсионерлар. Без үзебезнең китапханәбезне бик яратабыз һәм бик теләп йөрибез. Китапханә ул серләр дөньясы, безнең рухи дөньябызны баетучы, танышлар белән таныштыручы, дуслар, яңа дуслар табырга мөмкинлек бирүче. Һәм без менә үзебезнең клуб берләшмәдә шушындый матур һөнәрләргә өйрәндек, осталыкларыбызга өйрәндек. Мунчалалар бәйлибез, түбәтәйләр чигеп бәйлибез, колпаклар чигәбез, тегәбез. Шулай ук киезләр ясыйбыз. Төрле тарихи истәлекле урыннарга сәяхәткә барабыз, бик матур итеп кичәләр үткәрәбез. Шушы бөтен безнең актив итеп яшәргә мөмкинлек биргән һәм картаймыйча яшьлектә калуыбызга сәбәпче булып җитәкчебез Альбина Ринатовна тора. Без аңа бик зур рәхмәтлебез. Саба районында үз һөнәрләренең остасы булган китапка гашык китапханәчеләр эшли. Китапханәче булу ул минем өчен һөнәр генә түгел, яшәү рәвешендә дигән фикердә Иләбәр авылы китапханәчесе Вәсилә Галиева. Ул үз авылларындагы китапханә тарихында өйрәнгән. Иләбәр авыл китапханәсе тарихын өйрәндек инде. Ул башта 34 елда Измә авылында изба читание булып ачылган. Аннан соң инде яңадан Иләбәрнең бер иске бинасына күчеп менә ул китапханә булып, без үскән вакытта Иләбәрнең уртасында иске бер өйдә, клубның бер пишмагында китапханә. Аннан соң инде мин килгәндә Иләбәр авылында урнашкан 2 катлы йортның бер фатирында. Бүгенге көндә 2001 елда ачылган клубның бик матур гына бер зур бүлмәсендә урнашкан китапханәбез. Минем инде китапханә яшәү рәвешемә әйләнгәндер дип әйтү дөресрәкладыр. 94 елдан бирле Иләбәр авыл китапханәсе мөдире булып эшлим. Кичкенә вакытта китаплар укырга бик яратадыр. Минем бала чагым китапханәдә узды һәм үзем дә кичкенәдән китапханәче буларак хыялланып яшәдем. Менә шул максатымны, хыялымны тормышка ашыру максатыннан мәдәният институтына кирип, китапханәчеләр бүлеген бетердем. Һәм кайтканнан бирле, укып торып кайтканнан бирле китапханәдә эшлим, бик яратып эшлим эшемне. Юбилей кичәсенең тантаналы өлешендә китапханә һәм китапханәчеләр турында матур, җылы сүзләр яңгырады. Бәйрәмне Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов ачып җибәрде. Ул коллективны бәйрәм белән котлады, алдынгыларны бүләкләде. Китап укыган кеше һәр вакыт уй фикерле, аның башкаларга әйтер сүзе була диде. Бергә җыелып фикерләшү, элек бит инде андый урыннар ул өйләрдә. Кемдер мал суйган вакытта җыелалар,
Qazı diye aytganda da Saban toyga hazırlanılarlar ol birsine birsi jilishib. Bu endi ul o'rin endi bizning kitobxona borliqqa kela. Ham endi yoshlarda, bolalarda, ulkanlarda bizning shu kitobxonaga kelib birisi bilan birisi kengashuv, kelishuv, ham endi kelajakka intiluv, shu vaqtda endi yonda kitob bo'lganda to'xtab nasam ekan deb o'qib qarov, mana shundan kirib ketuv. Mening aytasim kela anda xizmatchilarga biz rahmat. Shu vaqtda butun предприятияларыбызга da rahmatlamin. Bizning gazet jurnallarni shu bibliotekalarımızda, kitapxonalarimizda gazet jurnal bilan ta'min etuvlarin. Bugungi kunda o'rta kitapxonalarda bizning butun jurnal ham gazet praktически bor. Men o'zimda har vaqtni bo'lak etalar ekan kitob. Men uyda ana o'zimdan boshqa, ham mening oiladan boshqa bir kimda o'qimay, shuning uchun men butunisinda topshirib boraman, butunisinda shu kitobxonaga. Durust bugungi kunda konkurensiya beg'oli, ul internet ham butun informatsiyani tez olgandan, o'sha bo'lsa-da internet orqali o'qiganda ana shunga kirib ketib bo'lmaydi. Ul kitob o'zinchalikli, ul yaqin do'st kibak deb qaraladi deb aytayman men. Kitobni yaratib o'qigan kishilar, ular o'zinchalikli, fikrli kishilar, shulay bo'lib qolsin-da, endi men ularni chin ko'ngildan butinsini tabriklayman. Zo'r tabriklar o'ydi. Bugungi kunda ul kitobxonalarda ishlovchilar durustanda. Qiridan qaraganda butun ish yengil, ko'ngil berib nindigina ishlasang-da, ular butunisi yengil tugul. Shuning uchun ishlovchilarimiz motor etib xalq bilan ishlarga yozsin, ishlarini yaratsinlar. Endi ishlarini yaratsalar, ularning kitob o'qishlari ko'p bo'lar. Beren bilan. Татар халкында китапка мәхәббәт мәңгелек. Китап безнең милли мирасыбыз, рухи байлыгыбыз. Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин үз чыгышында Саба районында китап укуның югары дәрәҗәдә булуын ассызыклады. Иң беренчедән әйтәсем килә, китапханәләр ул безнең милли мирасыбыз. Шул уңайыннан шуның өчен дә аларны саклау ул мәдәният министрлыгында, хөкүмәттә дә ул төп вазифалардан берсе дип уйлыйм. Минем фикрем буенча, хәзерге китапханәләр алар заманча, чөнки төрле электроник мисаллар белән куллану, интернет белән электрон уку билетлары хәзер таралды инде безнең республикада. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең китапханәләр алар алдангылардан берсе була Рәсәйдә хәзерге вакытта. Саба үзәк китапханәсенә 100 ел тулуга багышланган бәйрәмдә татар хатын-кызларының Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова, Балташ Күкмара районы китапханәсе директорлары катнашты. Төрле конкурс бәйгеләренең җиңүчеләре дә бүләкләнде. Китапханә озак яшәр, үз фондларын тагында баетыр, яңа дуслар табар дип ышанасы килә. Узган 2018 елда 62 райондашыбыз гомерләрнең 9 дистәсен түгәрәкләде. Декабрьнең 28-сендә шуларның берсе Өтернәс авылында яшәүче Юнис абый Гайнетдинов олуг юбилеен билгеләде. Юнис абый Гайнетдиновның туган көне район һәм урындагы җитәкчеләр тәбрикләүеннән башланды. Юбиляр алардан Россия Федерациясе президенты Владимир Путин открыткасын истәлекле бүләкләр кабул итеп алды. Юнис абый Өтернәс авылында туып, бүгенгәчә шушы авылда гомер кичерә. Тормыш иптәше Мәрьямбик апа белән гаилә корып яшәүләренә дә 65 ел икән инде. Икебез бер класста утырып, безнең классталар ике генә малай, ике шу мәктәптә битендә укытучы йөртәгән уртада җыл була. Шул бер ягында без утырадыр, онда минем әтиебез белән бер туган кызы инде 26 яңар хәзер җыл тулды, инде үлде, ул да әле генә үлде, күз басса. Шул ике малайы булар. Моны минем белән утыртыры укытучы. Аның белән хәзер шул яшьтән икән белән үртәли дә башлар бит инде шул дип. Шул Аллаһ хатыннар әйтерләр инде. Яшьтән исемен чыккан кеше белән 1:20 да калмыйсың ул дип. Мәрьямбик апага 90 яшь 2 ел элек тулган. Юнис картын да үзе белән 1 елгыды. Чөнки бер класста укып белем алганнар. Кечкенә чакта документлары югалу сәбәпле генә туган елы үзгәргән. Бала чаклары, яшьлекләре дә авыр хезмәт белән үткән. Сугыш елларының авыр хатирәләре аларның күңелендә дә саклана. Колхозда эшләдек инде, сука-сука алык, тармата барадык. Басуда чәчтек, еген чәчтек.
Bizim şamaz kalmadı indi. Stroykalarga girip iletide birdik. Элек теге Şekşide okuganda, onda okup bulmadı indi bizim. Biş klasına şunda beter kalkıla kaçtık indi. O kırahıt yok. Sığışırlar indi. Eşeğine kalır sığışlarında indi. Basırda indi. Менә Tün kudabız basırda kalkızın içine işlep etmiyor betinde. Basırda açtıysan. Aşarıga beyler kalkız şapkilerler tüyderalar. Basırda kurabız. İrtağısın tağısında şka. Ne soyda işledik? 1952 елда гаилә кырып җибәрәләр. Бүгенгәчә авылдашларына үрнәк пар булып гомер биргән 3 ул бер кызларын сөендереп тигезлек белән яшиләр. Төп йортта уллары Рафис, киленнәре Равилә белән 36, оныклары Рөстәм һәм яшь килен Раилә белән 7 ел бергә тату көн итәләр. 4 буынның шулай килешеп яшәве үзе батырлык, горурланырлык хәл. Әйбәт яшәдек. Әнкәйләр уңган да булдылар, тырыш да булдылар. Үткән дә булдылар. Иртә белән чыгып китәдер. Кич белән кайтып керәдер, балалар шунда каладыр. Элек детсадка йөртмәдек балаларны. Мал туарларны бөтенесен карап куялар, ашарга зире кайтып керешкә. Нәрсә дип әйтәсең? Рәхмәт. Минем иптәшем еракта йөри, аның 2 айга бер кайтып керә инде ул. Мин шушылар белән шушыларны карарга килдем, шушылар белән яшәдем менә 36 ел. Гәзит килгәнен көтеп торалар, гәзит укыйлар. Телевизор карыйлар. Әле әткәйнең эштән туктаганына да менә 1 ел. Моңарчы бергә мал карадык, бергә эшләдек, бергә йөрдек. Бакчада да бергә эшләдек. Пешәнне дә бергә эшләдек. Рәхмәт аларга. Сау сәламәт булсыннар. Таза булсыннар. Әле бер мәшәкатьләре дә юк, үзләре ашыйлар, үзләре йоклыйлар, үзләре торалар. Яшәсеннәр әле, исән сау булсыннар. Минем теләк шул, бездән теләк шул. Әнә шулай рәхмәткә күмелеп, рәхәт тормышларында һәр балаларының 11 онык һәм 21 оныкчыкларының шәфкатен тоеп, игелекләрен күреп, алтын киңәшче булып яшәргә Ходай насыйп итсен үзләренә. Яңа 2019 елның 1нче юбиляры үзенең 90 яшен 5 гыйнварда каршы алды. Ул Олы Шуңар авылында яшәүче Нәбиуллина Хәдичә Вәли кызы. Олуг бәйрәме белән Хәдичә апаны традицион рәвештә район җитәкчеләре котлады. Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлау открыткасы белән истәлекле бүләкләр, гөл чәчәк, юбилярның күңелен тагы да күтәрде. Алар янына мәктәп коллективы дирекциясе, җирлек җитәкчелеге тәбрикләүләре дә кушылды. Авыр хезмәт, ачлык, юклык заманы шаһиты булса да, Хәдичә апа күз тимәсен бүген дә әле хәрәкәттә. Рухы сынмаган, акылы камил, сөйләгән сүзе җепкә тезгән инҗе ташлар кебек. Без яшь вакытларда эшләгән эшләрне балакаем әйтеп сөйләп бетерә торган түгел, кешәнә торган түгел аңар. Ничек эшләдек икән, ничек тырыштык икән дип хәзер шаккатам. Ничә генә искертләр. Үзебез үз колларыбызда атлар кеше белән эшләнгән бит инде алар. Урган, искерткә көлтәләп искерткә үйгән, шуннан сложный маратлыкала алып, сугырып, эшкәртеп, менә ничә амбарга тутырып куйдык дип әйтәм бит инде. Берсендә менә мишәнне канап кайтканнар икән, сложный маратлыканы. Үзләренә кирәк дип 3 көн кайтармадылар. Арпа сугабыз, аякта жимнастки, шушын хәтле булып казалды, арпа кылчыгы аякка. Жыл буе жылы кайттым. Кайткач карасам, аякның йөзе гел ирен. Ул наскеннан киялеп булмады, кылчык калып биткән, ушак кичкә генә яктык. Шундый авырлыклар күреп яшәдек, Аллаһның биргәненә шөкер. Барыбер төшенкелеккә бирелмәдек. Шаккатам кич белән ни вакытларда гына кайтабыз эштән. Булын рәттән безнең авылыбызның булыннары шунда уенга төшеп, хәзер тизрәк тотынабыз. Куш тәкәләр бит инде кушып. Булыннарны бетереп, җигереп, кушып, 2 сәгать уннан каласы түгелгә кайтасы, шуннан калсаган иек. Үзе дә Олы Шуңарда туып үскән, гомерлек парада шушы авылдан була. Хөрмәтулла абый белән тигезлектә 39 ел яшәп калалар. 7 бала үстерәләр. 60 яшендә гаилә башлыгы вафат була. 2 улының үлем ашысында кичерә Хәдичә апа. 39 елны дисциплинлы хезмәткә киткән җиреннән сугыш башланып, 46 елны 7 ел хезмәт йөреп кайткан авыл җигетенә тормышка чыктым. Исеме ничек иде? Нәбиуллин Хөрмәтулла исемлеге, шул Хөрмәтуллага тормышка чыгып, 7 бала тәрбияләп үстердек, Аллаһның бергәненә шөкер. Аның гомере кыска булды, сугыш ниләренең зарары булмый калмагандыр инде. 60 яшендә инсульт булып, 2 ел урын өстендә ятып, үлеп китте ул.
Allah'ın birgenine şükür balaların bütün üstede sağ selamet, elden ham birgenine şükür üsteler jedese. Indi ikisi görüyesi buldu iki malayım. Birisi işleyen yerine jığılıkçı bildi, birisi operasiya yazağında yanlış boğuruna deyirip, soğuqaşa kendikinde şunun bilen rüp gitti. Қалған 5 балам esen sağlar oldan birine iş kızım 2 malayım. 15 anığım var, 16 anıqşığım var. 17-si Allahi bir almasa ümitte. 5 vaqt namazın qaldırmay, urazada tutam әлі де юбилар. Bek qanağat Allah'ın bergenine şükür, bek qanağat. Balaqaylarım eybet, sağ selamet buldular. Allah'ın bergenine şükür köngülüm. Yüzümü yoqlıq getirmediler, tertipli ilaq buldular. Allah'ın iş sevişen buldular. Özüm de kaderde tik turasım kelime 1 minuttan men iş kerekkene deyim. Balalar koçuk başa pişirip taramaldan bergenine şükür. Hecim vakında tabar zıqıp pişirem, benim hecim vakında temli ister çıksam deyip. Mana şulay dep yaşap yatsa biz Allah'ın bergenine şükür. Kişi şulay yaşarga yazsan xabayım. İller tinch bolsan xabayım ya Rabbi bir xabayım balaqaylar bizga tawfiqlar bersin Alloh Taala. Төп йортта яшәүче төпчек улы Алмаз килене Рушания өчен кадерле әни, йорт йозагы Хәдичә апам. Бергә татулыкта 26 ел яшиләр. Ялларда, бәйрәмнәрдә үй кунаклардан, онык-оныкчыклардан өзелми. Хәдичә биләренең җылы кочагы, кадерле киңәшләре аларны гел бергә җыя. Юбилярга Ходай саулык, сәламәтлек, тыныч, хөрмәтле тормыш насыйп итсен. Сез районыбыз яңалыклары белән танышасыз, дәвам итәбез. Ел башы узган елның нәтиҗәләрен барлау, алга таба бурычлар билгеләү чорыда. Район эчке эшләр бүлеге бу атнада коллектив һәм район башлыгы Рәис Миннеханов катнашында 2018 елга йомгак ясау утырышын үткәрде. Тулырак Рәйлә Галәвина материалында. Үтеп киткән 2018 елда халык иминлеген булдыруны тәэмин итүгә багышланган йомгак ясау утырышында район башлыгы Рәис Миннеханов та катнашты. Иң элек эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Васил Исмәгыйлев еллык эшчәнлеккә анализ ясады. Аның сүзләренә караганда, коллектив үз алдына куйган бурычларны үтәп, яңа елны зур өметләр белән каршы ала. Район халкының иминлеген саклау юнәлешендә бик күп оператив һәм профилактик хезмәтләр башкаралар. Безнең профилактик өлкәсендә иң зур хезмәт. Гомумән безнең төп нәтиҗәбез битендә караларда кешү профилактика булмау өстендә. Җинәят булып өлкәмәгә җибәрү безнең главный цель түгел. Булдымы калдыра кирәк. Безнең хезмәт шартларына каралган буларак профилактик үткәрергә тиеш. Булмасын, җинәят булмасын, төрмәгә китмәсен, кемдер әтисез, кемдер әнисез калмасын, кемдер баласыз калмасын. Менә бу өлкәдә безнең бик күп эшләнде. Аны сложностьлары бар, әмма ләкин без беребез дә беркемнең дигән сложность бар, авырлык бар дип беркемнең дә зарланып торганыбыз юк. Без җаен табабыз, уңайын табабыз. Район эчке эшләр бүлеге һәр хезмәте башында күмәк көч торганын таный. Ирешелгәннәрдә башка хокук органнары, район прокуратурасы, район суды, приставлар, тикшерү комитеты, административ комиссия, балик булмаганнар комиссиясе, ЮХИДИ, ДНД дружинасы һәм башка җәмәгать оешмаларының өлеше зур. Полиция хезмәткәрләре өчен 2018 ел республика күләм чараларда катнашып, лаеклы үз өлешләрен кертү белән дә мактаулы. Аларның коллективыннан 20 кеше 2 ай дәвамында Казанда футбол буенча дөнья чемпионатында тәртип саклауда була. Шулай ук Россия президенты сайлаулары да коллектив өчен тыныч уза. Алда тагын шундый озакка сузылган командировка көтелә. 2019 елның җәендә Казанда узачак эшче һөнәрләрнең World Skills чемпионатына барып, иминлек сагында сабалар үз өлешебезне кертербез диләр. 7 январ көнне балалар иҗат үзәгенең актлар залында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов район яшьләре белән очрашты. Анда мәгариф, мәдәният һәм спорт вәкилләре, авыл җирлекләре башлыклары, ведомство карамагындагы оешма җитәкчеләре дә катнашты. Очрашу сорау-җавап форматында рәсми булмаган характерда узды. Шул сәбәпле сөйләшүдә тәрә һәм турыдан-туры килеп чыкты. Өлкән сыйныф укучылары, студентлар, эшләүче яшьләр чират буенча үз сорауларын бирделәр. Чарада иң актив катнашучылар билгеләп үтелде һәм алар Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов кулыннан истәлекле бүләкләр кабул итеп алдылар. 2 сәгатьтән артык барган очрашуда күп нәрсә турында сөйләштеләр. Соңыннан ике якта бер-берсенә очрашу өчен рәхмәт белдереп, алга таба мондый очрашуларны даими һәм тагын да конструктив итү турында карар кабул ителде. 8 январда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов Сабантуй мәдәни спорт комплексында эшмәкәрләр белән 2019 елда кече һәм урта бизнесны үстерү мәсьәләләренә багышланган очрашу үткәрде.
Рәис Миннеханов шәхси эшмәкәрләр белән айрым-айрым танышып чыкты, бизнес проблемалары белән кызыксынды, сорауларына җавап бирде. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов районда 2018 елда эшмәкәрлек эшчәнлеге нәтиҗәләрен кыскача анализлады. Эшмәкәрлекне үстерүгә һәм булышлык итүгә юнәлдерелгән республика программалары районның 2019 елга өстенлекле проектлары белән таныштырды. Күп еллардан бирле районыбызда ел башында туган тәүге баланы тантаналы шартларда бала тудыру бүлегеннән өенә озату традициясе яшәп килә. Бу елның бәхетле әтиян исә байлар сабасында яшәүче Зөлфия һәм Ильяс Корбановлар. Яңа елның беренче көннәре гаиләне кыз белән бүләкләде. Ата-ананың хис-кичерешләре, сабыйның хәле Райла Галявина әзерләгән сюжетта. Кычак тулы чәчәк бәйләмнәре, шарлы уенчыклар. Корбановлар бәбине каршы алырга тулаем әзер. Әти кеше Ильяс бала тудыру бүлегенең ишек төбенә инде 4нче мәртәбә килүенә карамасан, беренче тапкырдай дулкынлана. Янында улы, 2 кызы Зөлфияне һәм бәбине көтәләр. Без бүген бик шат, сөенеп, көтеп алдык бу баланы. Хәзерге көндә безнең улы малаебыз бар, аннан соң инде менә хәзер 3 кыз булдылар. Рәхмәт врачларга, исән-сау кайтырга булышканнар өчен. Сау сәламәт булсыннар, бәхетле булып, бергә исән-сау яшәргә язсын инде шулай итеп. Корбановларның 4нче сабыйлары туу район эчендә шатлыклы вакыйга. Ул 2019 елның тәүге баласы. Бу вакыйгадан район җитәкчелеге дә читтә калмады. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, ЗАГС идарәсе башлыгы Алсу Шәһиддинова гаиләне котлап, бала тудыру бүлегенә бергәләп килделәр. Хөрмәтле Зөлфия, Ильяс, безнең район башлыгы исеменнән, район башкарма комитеты исеменнән шушы зур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез сезне. Гаиләгездә 4нче бала һәм безнең районда 2019 елда туган беренче бала белән шушы зур шатлыклы хәл. Инде безнең быел балаларыбыз бик күп итеп тусын, һәм шундый сезнең шикелле күп балалы гаиләләр күп булсын. Һәм бу баланы инде сезгә сау сәламәт итеп үстерергә, калган 3 балагыз шикелле Аллага саякка бастырып, кеше итеп, кияүләргә биреп, үзегез зур мәҗлесләрдә, туйларда утырырга насыйп булсын. Марат Кәримов гаиләгә район башлыгы Рәис Миннеханов исеменнән конверт һәм республика президентының котлау открыткасын тапшырды. Алсу Шәһиддинова кулында иң мөһим документ – туу турында таныклык. Гаиләгез озын гомерле бәхетле булсын. Амин. Рәхмәт. Менә бу сезнең беренче Азалиянең туу турында таныклыгы. Әни кешенең дә шатлыгы эченә сыймый. Ул бүген дүртләтә әни. Иң мөһиме сау сәламәт сабые кулында. Зурлары янында. Кечкенә кызга Азалина дип исем кушалар. Зөлфәт, Ильвина, Алина нәнисенең кәшләренә исемне үзләренекенә аваздаш итеп бергәләп сайлыйлар. Без бик шатландык инде кыз булганына. Апайларына бергә үсәрләр дип кайтарга уйладык. Ул малайга 19 яшь туган көнне, шушы кечкенә Азалинабыз туды. 19 яшь туган көнне. Икеләтә шатлык, икеләтә бәйрәм. Безне зурлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. 4нче балабызны алып кайтырга ярдәм иткән врачларга, шәфкать туташларга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Аларга гаиләләрендә исәнлек, саулык, гаилә бәхете, балалар хәсрәте күрмичә исән имин яшәүләрен телим. Бездән бик зур рәхмәт аларга. Зөлфия бала тудыру бүлегенә 4нче гыйнвар көнне килә. Инде кичке якта 3 кг авырлыкта, 50 см озынлыкта кызын кулына алып сөю бәхетенә ирешә. Табиб тарафыннан да мактау сүзләре генә ишетә. Берсеннән бирле көткән балабыз, беренче балабыз быел шушы Курбанов Зөлфия белән Ильясның бәбие булды. Без аны берсеннән бирле көтә идек инде, беренче гыйнвардан бирле башланып берәрсе булса килер дип. Бу бала 4 көнне туды. Сәгать 8:20 минутта аны Зөлфия бик матур гына әйттереп, безгә ошый торган иттереп кенә алып кайтты, бик тырышты. Без андый ише кешеләргә бик риза, бик яратабыз андый кешеләрне өчен үзләренең бәби тапканнарын белеп, тырышып, үзем өчен шушы баланы алып кайтам дип тырышып, безнең сүзләрне тыңлап алып кайткан кешеләргә без бик риза. 2018 елда гомумән алганда Саба район үзәк шифаханәсенең бала тудыру бүлегендә 168 сабый дөньяга килгән. Район күләмендә статистика буенча туучылар саны 384-кә тигез. Районда бала күп булса, положительный
эффект булса инде, менә балалар күбрәк туган булса, ул безнең өчен бик әйбәт инде. Бөтен хөкүмәтебез өчен дә әйбәт, үзебезнең район өчен дә әйбәт. Мин бу балаларга саулык, сәламәтлек телим, семья бәхете телим, исән сау үстерсеннәр, тагын килсеннәр. Безгә бәби алып кайтырга, бер 5-кә хәтле алып кайтсалар ярый, без риза. Һәр сабый дөньяга үз ризыгы белән туа ди борынгылар. Һәм бала табучыларны хөкүмәтебез дә төрле программаларда катнаштырып, ярдәм кулын суза. Корбановлар мәсәлән 2нче балаларына ана капиталы, 3нчесенә җир алган. 4нче балага әлегә хөкүмәт тарафыннан якланган программалар юк. Корбановларның моңа кәефе төшми. Иң мөһиме, сау-сәламәт сабыйлары бар. Корбановлар нәселен дәвам итүче яңа буын үсә. Спорт дөньясыннан берничә хәбәр. 5 гыйнвар көнне Байлар Сабасының боз мәйданчыгында Саба муниципаль районының ир-ат командалары арасында алкалы хоккей буенча ярышлар узды. Барлыгы 4 команда катнашты. Командалар матур уен күрсәтеп, урыннар түбәндәгечә билгеләнде. Беренчедә Сабабаш командасы, 2нче урынны Вемпел командасы яулады, Юлбат командасы 3нче урында. Җиңүгә омтылыш өчен Арташ командасы бүләкләнде. 6 гыйнварда Байлар Сабасының чаңгы трассасында ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында, 2001 елга һәм аннан да яшьрәк егетләр һәм кызлар арасында чаңгы ярышлары буенча Саба муниципаль районы беренчелеге булып узды. Ярышның ачылу тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, спорт бүлеге вәкилләре катнашты. Нәтиҗәләргә килгәндә Рамил Шакиров, Салават Галиев, Камиля Сөләйманова, Айзат Фатхрахманов, Сөмбел Биктахирова, Ришат Галимҗанов, Галия Шәрифуллина, Язилә Галәветдинова, Алеся Хабирова, Рауия Фасхетдинова, Гөлсем Миннеханова, Алмаз Таипов, Данил Ганиев, Рушан Алякимов, Дамир Шакирҗанов, Әмин Миннегулов үз яшь категорияләрендә җиңү яулады. Чаңгы спортын сөючеләр бәйрәм ялларын менә шулай файдалы итеп уздырды. Узган көннәр менә шундый вакыйгалар белән сугарылды. Атна информацион тапшыруы тәмам, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Безнең белән калыгыз.